Еврейларга 5-нче бүлек. Һәр баш рухани кешеләр араһыннан һайланып, Алла алдында уларның вәкиле итеп куела. Ул гөнаһтар өчен бүләктәр һәм курбан килтерергә тиеш. Ундай баш рухани белемһезләрде лә, тура юлдан тайпылучыларны ла аңлай ала, чөнки ул үзе лә көчсезлеккә дусар булган. Шуңа күрә ул халык гөнаһтары өчен курбан килтерергә тиеш булган кебек, үз гөнаһтары өчен дә курбан килтерергә тиеш. Бындай хөрмәтле бурычты беркем дә үз теләге менән ала алмай. Ул үз вакытында Харун сакырылган кебек был хезмәткә Алла тарафыннан сакырыла. Мәсих тә баш рухани булу хөрмәтен үз өстенә үзе алманы, ә уга уны «Һин минең улым, бүген мин һине тудырдым» дип әйткән Алла бирде. Шулай ук изге язманың икенче бер урынында Алла Мәлик Садык ниндәй рухани булган булһа, һин дә мәңгегә шундай рухани буласаҡһың дип әйтә. Ердә яшәгән сагында Гайса үзен үлемдән коткара аласак Аллага күз яшьтәре менән илап һәм кычкырып үтенеп дуга кылды. Олы ихтирамы аркаһында уның үтенесе Аллага барып ишетелде. Алла улы булуына карамастан, ул үз газаптары аша тыңлаусанлыкка өйрәнде һәм камиллыкка өлгәшкәндән һуң үзенә тыңлаусан булган бөтенеһе өчен дә мәңгелек котылу сыганагына әйләнде. Ул Мәлик Садик ниндәй рухани булган булһа, Алла тарафынан шундай баш рухани итеп билдәләнде. Был турала күбрәк тә һөйләй алыр инек, ләкин без һөйләгәндәрде авыр аңлай башланыгыз. Шунлыктан аңлатуы кыен. Вакыт үтүенә караганда, күптән инде өйрәтүсе булырга тиеш инегез. Әмма һез үзегез кемдеңдер һезне Алла тәгълиматының тәү башлангычларына өйрәтүенә мохташыгыз. Һезгә каты ризык түгел, ә һөт кәрәк. Һөт менән тукланган кеше хак менән ялган араһындагы аерманы һиҙә алмай, чөнки ул сабый. Каты ризык иһә өлкәндәр өсөн. Уларҙың тойғолары тормош тәжрибәһе аша яҡшылык менән яманлыҡты айырырға һәләтле.